Өчкөз тимер юл буйлап барганда, ыжгырып килгән ике поезд арасында калалар. Читтән карап торучылар, буларның өчесе дә үлгәннәрдер инде дип уйлыйлар. Әмма гыжепкә каршы өч кыз да исән сау була. Кызлар янында йөргән шайтаннар үзара бәхәсләшә башлыйлар. Син нигә беренче кызны поезд астына ташламадың, дип бер шайтан икенчесенә. Ташларсың бар, ул иртән намаз укып, Аллаһы Тәгалә белән килешү төзеп куйган. Аңа берничек тә зыян эшләп булмый, ди шайтан. Ә нигә икенче кызны ыргытмадың? Аргытырсың, анысы да юлга чыкканда 3 кат аятел көрсене укып чыга шул. Тиеп булмый аңа, ди. Ә өченче кыз ни Аллага, ни муллага ышанмый бит. Нигә аны ташламадың, дип ачулана шайтан иптәше. Анысы шулай, тик ул ишектән чыгып киткәндә әнисе. Балакаем, исән сау йөреп кайт. Аллаһы Тәгалә сине рәхмәтеннән ташламасын, саклап йөртсен, дип дуга кылып кала шул. Ничек тиеп була инде аңа, ди. Дусларым, балаларыбызны һәрчак матур сүзләр әйтеп, дугалар укып, озатып калыйк. Барысы да юлларда исән имен йөрсеннәр. Шул уңайдан мин сезгә балаларыбыз өчен укый торган берничә дуга да тәкъдим итәм. Аналарның балалары өчен кылган, сораган дугалары бик тиз кабул була. Чөнки ана белән Аллаһ арасында пәрдә юк. Алар өчен без әниләр сорамаса кем сорар? Дуганы һәр вакыт кылырга була. Аллаһ сораучыларны сораганны ярата. Я Аллаһ, синең гүзәл исемнәрең белән синнән сорыйбыз. Сиңа ялварабыз, безнең балаларыбызны үзеңнең рәхмәтең белән төреп ал. Аларга хәерле, сәламәт, озын гомер бир. Балаларыбызны үзеңә гыйбадәт кылучылардан һәм үзеңнең кушканнарыңны тыңлаучылардан ит. Я Аллаһ, аларның иманын ныгыт һәм көчсезләренә көч, авыруларына шифа бир. Тәннәрен ныгыт, күрүләрен, ишетүләрен камил кыл. Җитешсезлекләрен төзәт, иң яхшы кешеләр итеп тәрбиялә. Аллаһым, үзеңнең мәрхәмәтең белән балаларыбызны авырулардан, хаталардан, гөнаһлардан һәм адашып яман юлларга кирип китүләрдән сакла. Аларны үзеңә тугрылыклы итеп тәрбиялә. Я Аллаһ, балаларыбызны әти-әниләрен яратып, хөрмәт итеп тыңлый торган ит. Әти-әниләренә карата каты бәгырьле, тыңлаусыз булмасыннар. Я Аллаһым, безгә балаларыбызны югары әхлаклы һәм ныклы иманлы итеп үстерергә ярдәм ит. Без үзебезнең нәселебезне тәрбияләүне сиңа ышанып тапшырабыз. Аллаһым, син үзеңнең кодрәтең белән балаларыбызны төрле явыз ширләрдән чистарт һәм әхлаксызлыктан арала. Без аларны сиңа тапшырабыз, я Раббым. Син аларны көндез һәм кичләрен тарала торган барлык төр явызлыклардан, яман гадәтләрдән, яман сүзләрдән, яман күзләрдән, кемне дә булса хаксызга рәнҗетүләреннән һәм үзләрен дә хаксызга рәнҗетүләрдән, көнче кешеләрнең күз карашыннан сакла, якла, үзеңнең рәхмәтең белән төреп ал. Я Аллаһым, безнең балаларыбызны бүтән яклап, өстән дә, астан да, уң яктан да, сул яктан да, алдан да һәм арттан да зыян килмәслек итеп, явыз бәндәләрнең, явыз хайваннарның табигать бәла-казаларыннан һәм юл һәлакәтләреннән зыяны тимәслек итеп саклауыңны үзеңнән ялварып сорыйбыз. Я Аллаһ, балаларыбыз безнең йөз аклыгыбыз һәм күңел шатлыгыбыз булса иде. Аларның йөрәкләрен шундый итеп үзгәрт, балаларыбыз сине яратучыларны яратсыннар. Я Аллаһ, балаларыбызга бу дөньяда да, әхирәттә дә кирәкле, файдалы булган белем бир.
Ул белем аларга сине яратырга һәм синең буйрукларыңны үтәп яшәп, мәңгелеккә киткәндә иманлы бәндәләр булып китәргә ярдәм итсен. Я Аллаһ, балаларыбызның башкалар арасында дәрәҗәсен күтәр һәм аларга бәхет, тәүфыйк, һидаят һәм иман байлыгы, үзләрен тәэмин итәрлек, башкаларга да ярдәм итәрлек мал бир. Кеше күзләренә карап тилмереп йөрүләрдән үзең сакла. Я Раббым, балаларыбызга чиста йөрәк, мәрхәмәт, шәфкать, алган белемнәре белән башкаларга ярдәм итәргә әзер торучы күркәм әхлак бир. Я Раббым, балаларыбызны түбәнлеккә төшүдән һәм хурлыкка калудан сакла. Аларга шундый шатлык бир, ул шатлык безгә дә шатлык китерсен. Аларга шундый бәхет бир, ул бәхет безгә бәхет китерсен. Я Аллаһ, балаларыбызга зирәк зиһен, үткен фикер, камил акыл, күркәм холык, йомшак фигыль, тулы иман бир. Я Аллаһым, балаларыбыз кыямәт көнендә безнең дәлилләребез булсыннар. Амин.